эш дибез, булсын дибез, кешедән калышмыйк дибез. Ләкин яхшы тормыш артыннан куып, әти-әниләр үз балаларының үскәнен дә күрми калалар. Бигрәк тә әтиләр. Кайбер кыйммәтләрне дөрес билгеләргә һәм өстенлекләрне дөрес куярга безнең тапшыруыбыз ярдәм итәр дип ышанабыз. Бүген бәрәкәтле гаилә тапшыруында без нәкъ менә әтиләрнең күп эшләү аркасында балаларының үскәнен күрми калуы хакында да сөйләшербез. Һәрбер балага беренчедән әти һәм әни кирәк. Әтине начар иттереп бер кайчан да сөйләргә ярамый балаларга. Бик зур хата. Көннәрнең берендә олы кызым әйтә, әти, син миңа ди квартира алып бирәсеңме ди? Әгәр дә аның гаиләсендә җылы шундый атмосфера икән, берстән дә әти йөгерә кайтачак өйгә. Телевизор карау балаларның иң аскы пунктка төште. Шуннан олы кыз әйтә, әти, телевизорны алып куй инде, ул безгә кирәкми икән. Акыллы хатын-кыз иренә бер кайчан да ул эштән кит дип әйтмәячәк. Һәр вакытта балаларың белән сөйләш, киңәшләш. Алар бик акыллы, алар бездән дә акыллырак. Аллаһ Тәгалә безгә тәртип әйтә, сез фәрештә түгел. Смиритесь. Элек тә шулай булган, хәзердән. Баланы гадәттә әби-бабай тәрбияләгән. Нишлисең инде, яшь кеше бит, эшләргә кирәк дип торган әби-бабайларга аерым рәхмәт. Әмма онытмыйк, бала беренче чиратта әти-әни аманаты. Әгәр дә эш бөтен вакытны ала, һәм мин ни хатынымны, ни балаларымны күрмим икән. Мин ничек дип әйтим инде? Балаларым белән аралашып, аларга үземнең насихатларымны әйтә алмыйм икән. Алар мине күрмичә яшиләр икән. Димәк, сорау туа, нинди эшсең инде бу? Нәрсә кирәк сиңа бу эш? Һәрбер кеше бала булган, шулай бит? Сез хәтерлисезме үзегезнең балачакны? Сез хәтерлисезме әти-әнигез белән сөйләшүегезне? Мин хәтерлим. Әти мине бик каты эшли ди. Ул үзен жәлләми ди, һәм без аны күрәдек. Һәм бер көнендә без әти белән сөйләшеп утырганда, ул мин инде ничектер 11 класста укый торган малай идемдер инде. Шул вакытта әти әйтәдер, өлгерергә кирәк ди, кичкенә энекәшегезне аякка бастырырга. Мин әйтәм, әти, безгә бит синең акчаң кирәкми. Безгә бит син кирәк. Һәрбер балага беренчедән әти һәм әни кирәк. Аңлашыла инде анда. Телефон да кирәк, кием дә кирәк, тәмле ризык та кирәк. Әмма һәрбер балага иң әввәл әти һәм әни кирәк. Менә бу мөһим. Һәм без эшләргә тиешбез. Дөрес аңларга кирәк. Һәм омтылырга тиешбез без яхшылыкка. Яхшы киенергә, яхшы яшәргә. Пожалуйста, ул мөмкинчелек бар. Аллаһ Тәгалә тыймаган безгә. Әмма ләкин без гаиләбезне дә онытмаска тиешбез. Без аны өйләндек, балалар тудырдык, үз үстебезгә җаваплык алдык. Димәк, без аны үтәргә тиешбез. Аларның хакында үтәргә тиешбез. Хак малда, акчада гына түгел. Хак ул алып кайткан ризыкта гына түгел. Ир кеше көне буе эштә, баланы кем тәрбияләргә тиеш, балаларга әтинең тәрбиясе җитми, ул сораулар бик күп инде, иремгелештә, балаларга аның игътибары җитми, бу чиракта балага игътибар җитмәүне башкача алыштырырга була. Гаиләдә бит инде бар хатын-кыз балалар белән эштән кайтса да, өйдә утырса да, ал балалар белән. Күп эшләү белән генә бит әле бала белән аралашуны бетерергә дигән сүз юк. Күп эшләүенә карамастан да, акыллы әти һәр вакытта үзенең баласына үрнәк була ул. Аның хатынына булган мөнәсәбәте, аның балага булган мөнәсәбәте, нинди генә эштә эшләмәсен, ир кеше бала белән араны эзәргә тиеш түгел.
гаиләдә бердәм булырга тиеш. Ир белән хатын һәр вакытта бер ноктада булырга тиеш. Бер-берсен алар һәр вакытта хуплап, дәлилләп торырга тиеш. Бер-берсен хуплап торырга тиешләр. Ике төрле тәрбия булырга тиеш түгел гаиләдә. Әти бит әле ул баланы күрә алмыйм дип, тагын бозырга да мөмкин. Бозу ул безнең, әйтәбез инде без акча белән. Ул сатып алып, үзенең игътибарын җәлеп итәргә түгел. Менә шул әнинең әтиегез дигән сүзе белән, әтиегез әйбәт, әтине начар иттереп бер кайчан да сөйләргә ярамый балаларга. Бик зур хата. Бик зур хата, бу бигрәк тә малайлар өчен, аларның үз-үзенә бәяләре төшәчәк. Һәм инде киләчәктә алар ничектер менә үз эшенә йомылырга да мөмкиннәр. Иң зур бүләк, нинди пәйгамбәрбез әйткән, әти бирә ала баласына, ул тәрбия. Иң зур бүләк, акча түгел. 600 Мерседес түгел. Квартир түгел. Иң зур бүләк әтидән Аллаһның илчесе әйткән. Ул баланы тәрбияләү. Шунда тәрбияләү эшенә мин аны кертәм инде тәҗрибә бирү, өйрәтү, аңлату, әхлакый дәресләр бирү, бөтен эш керә. Бала белән аралашу дип әйтик без аны, Менә шунда керә ул. Көннәрнең берендә олы кызым әйтә, әти, син миңа квартира алып бирәсеңме ди? Кызым әйтәм, насчет квартир, конечно, обещать алмыйм, да? Но булган квартирамны сатып, сиңа белем бирергә тырышырмын. Миңа иң мөһим квартир алып бирү түгел балага менә, Ә мөмкинчелек кадәр аны өйрәтү бу тормышта. Чөнки белгән белемне бит алып булмый, квартираны югалтып була. Ә белемне каян итәсең, ничесең син? Бик кадерле әйбер бирелгән әти-әнидән. Менә элек бит инде университетлар бик булмаган, нитмәгән. Нәрсә биргән әти-әнисе баласына? Һөнәр. Һөнәр өйрәткән. Шулай бит? Кузнец булган, тимерченең баласы тимерче булган. Тиҗарәт белән шөгыльләнгәннең тиҗарәт эшен белгән. Шулай бит? Һәм башка. Һәрбер әти-әни үзенең белгән белемнәрен, белгән һөнәрен баласына өйрәтергә тырышкан. Шуңа күрә бүгенге вакытта минемчә тырышырга кирәк. Вот нәрсә беләсең син, балаңа бир. Һәм карасын дальше ул. Син бит инде улым, кызым дисең, менә мин моны беләм. Әмма мөмкинчелек кадәр син дә укы, өйрән. Миннән дә күбрәк беләчәксең. Миннән дә яхшырак яшәячәксең. Китап укы. Акыллы кешеләр белән аралаш. Бу бөтен әйбер Мөхәммәд алейхиссалату вассаламның хадисләренә туры китереп әйткән сүзләр. Акыллы кеше белән аралашу. Аны тыңлау, нәрсә сөйли ул, Аның яндарак булу. Акыллы кешедән акыллы сүз ишетәсең, С кем поведешься, от того наведешься дигән бит инде. Халыкта булай гына әйткән сүзләр түгел бит инде ул, Достың китап булса, димәк, бер каядыр укыдым мин аны. Сез ди бер эштә, менә син нинди эштә эшлисең? Хотя бы, әйтик инде аена бер китап укысаң да, син димәк, шул эштә эшли торган кешеләрдән бер китапка күбрәк беләчәксең. Теләсәң, һәрбер нәрсәгә дә вакыт табып була, бигрәк тә үз гаиләңә. Уйламагыз, бу проблеманы сез бары тик хатыныгыз яисә ирегез белән генә киңәшләшеп нәрсәдер хәл итәргә тиештер дип. Чөнки балаларга да барысын да аңлатсаң, алар белән ачык сөйләшсәң, алар да барысын аңларга бик сәләтле. Безнең хәзерге замана балалары күпкә акыллырак һәм психологлар да бер авыздан киңәш итә. Балалар белән аралашырга өйрәнегез. Бер кич без алып кирдем мин флипчарт, значит. Балаларны утырттым, сөйләнем юк Балаларны утырттым да, хатын утырды, балалар утырды. Флипчартны алдым, фломастер алдым да и сорау яздым.
нинди сіз тілейсіз, біз нинди әти әни болырға тиішпіз? Ешкәңіз бар ма андай сұрау? Міне баладан әти әни сұрарға тиіш. Нинди әти әни біз болырға тиішпіз? Шу екі қызым еді ол вақытта бірсіне бір көп ме демеген енді. 8 яш демеген. Ұлысына кішкенесіне бір 6-5 яш енді. Башта аңламадылар. Нәрсесін бұл әти? Нешеген бұл? Как так? Ну, міне, нәрсе керек сізге? Нәрсе біз тағын шлик? Аңламын мен әти. Ну, допустим, енді, нәрсе сіз яратасыз. Мультфильм яратасыз мы қарға? Яратабыз әти. Көбірек міне күні-түні мультфильм қарарға рұқсат. Шаққаттылар. Yazып қойдым. Көбірек мультфильм қарарға рұқсат етігіз. Мұндан соң енді кетті. Их, как говорится, как прорвало. Аны ярый булғаш бетінді, қалғаны точно ярый бетінді. Анда нәрсе генә юқ. Ол хаман тұра біздің. Хаман ашық болып тұра, флипчартта ол список. Анда мұншада да жуғыз біздің. Значит, урамда біздің білән гуләйттігіз. Анда, значит, көбірек біздің білән ойнағыз. Анда бізге тәмді ризық алып қайтығыз. Анда біздің матур киіндірігіз. Анда тағын нәрсе. Что с этим всем делать? Білесіз ме? Анар мен бітті ме мейтім? Бітті. Ахар әйтігіз меңа. Нәрсе яқшырақ? Что важнее? Көбірек мультфильм қарарға ма? Ейсе сіздің білән ойнарға? Біздің білән ойнарға дей. Ол іске міне. Бірінші орынға. И әр бір міне шушы сөздеріні шағыштырдық біз. Расставили по приоритетам. Нәрсе нерек? Яқшырақ, нинди уровеньда тұр. Мультфильмдер қоя түшкәні білесіз ме? Ең аста. Телевизор қарау балаларының ең асқы пунктқа түшті. Шуннан ұлы қыз әйті, әти телевизорын алып қойынды, ол бізге керек ме екен? Кен девамында бір-екі тапқыр шалтыратып, олым не халің бар? Я болмаса, қызым, сен қайда? Мен сені яратам, мен сіздің білән. Ол вақытта бетінделер бар-бар әти шалтыратты, әти менің білән, әти мені ярата, мені қабыл еті. Менде 20 малай бар екен ғайледі. Бәлки олаңа ненде де болса іш беріп қалдырға керектір. Ердем езінен. Әтисіне де рәхат, малайға да көңілі. Аңа ұшаналар, аңа ұшанып тапшырған әтисе өзі ішлесе ішіне, ол малайына тапшырған. Олаңа демек ұшана. Шундай яғынан, шундай яқтан келіп қараға бұла, шушы яқтан. Бала білән бәйләнішіні арттырыр үшін. Түрлі әйбірлер арқылы, түрлі аралашу бұларға мүмкін. Түрліче, яқында болмаса да, янда болмай тұрып та, әти білән аралашуны ұйыштырға мүмкін. Әти мында енді өзінің өрнегінде баласына көрсетті, ер кішінің нендей болырға кереклігін. Өзінің өрнегінде. Малай битаны көріп өсе, демек ғайледе ол табучы болырға тиіш деп өлей өзінде. Қатынға болған мүнәсәбәт, аларға болған мүнәсәбәті. Ол бет іште ішлегенге қарап, аларны ұнытмай. Балаларыз білен сөйлешіңіз. Менің оқытушым, алы оқытушым. Ол меңа гілейді, олым балаларың білен сөйлеш. Балаларың білен кеңешлеш. Her вақытта балаларың білен сөйлеш, кеңешлеш. Алар бик ақыллы, алар бізден де ақылырақ. Бізде какой-то ограничениялар бар, аларда фантазия шикарная. Алар міне любой ішіңде, бизнестамы, мәшет ішіндемі, қоямы, сен her вақытта балаларың білен кеңешлеш, алар қызық фикірлер етешек. Хам алар үйрене нәрсеге? Фикірлерге. Шулай түгел ме? Іш алып барға үйренелі. Хам шул вақытта сен алар білен аралашасың. Хам шул вақытта сен өз тәжірибеңні аларға бересің.
Біз ойлаймыз біздің балаларны кім үйретірге тиіш? Садик, неме? Бала бақшасы? Мектеп үйретірге тиіш? Неме? Һәм біз бит аны күрәбез. Киләләр дә бала бақшасына әти-әниләр кайбер. Һәм зарлана, сез дөрес тәрбияләгез минем балам, ник минем балам тәрбияле түгел? Кызык инде. Кемнең баласы соң ул? Гаиләдә бала барыбер бер кешедән куркып торырга тиеш. Курку, аны әйтәләр инде, ул бит инде хөрмәт итү дигән сүз түгел. Бу очракта хөрмәт итеп торырга тиеш, хөрмәтләү. Курку түгел ул, хөрмәт итү. Ул элегелектән килгән. Электән килгән тәрбия. Әти булырга тиеш тәрбиядә. Аның бит вакыты кала. Безнең бит ял көннәре бар. Ял көннәре балалар белән булырга. Гаилә белән чыгарга кирәк. Кайда да булса барырга кирәк. Сөйләшергә кирәк, утырып сөйләшергә. Әти бераз гына эштән иртә кайтты икән. Мөмкинчелеге булса, әлбәттә ул кайта. Әгәр дә аның гаиләсендә җылы шундый атмосфера икән, дөрестән дә әти йөгерә кайтачак өйгә. Һәм инде балалар аны көтеп торачаклар. Әти кайтып, аны теге кочаклап үбеп, йокларга яталар, тынычлап йоклый ул. Бар андый гаиләләрдә. Әти кайтканнан гына көтәләр дә, аннары йокларга яталар. Әтине күрде, кочаклады, үпте. Иртә белән, вакыт һич югында иртә белән. Әгәр дә әти ята икән, аны килеп кочаклап үбеп балаларга рөхсәт итәргә кирәк. Һәм инде торып, иртәнге ашны бергә ашарга кирәк. Шунда сөйләшергә кирәк. Вакыт табырга була. Теләк бар икән, вакыт табырга була. Бала белән аралашырга. Акыллы ир-ат моңа вакытны таба. Акыллы хатын-кыз ирен һәр вакытта югарыда тота. Гаиләдә барысы да хатын-кыздан тора. Һәр яңа чыгарылыш сайын без бу сүзләргә инана барабыз. Бу ситуациядә искәрмә түгел. Белүебезчә, әти кеше эштә һәм шуңа күрә бала көннең күп өлешен әнисе белән уздыра. Шуңа да монда хатын-кыз зирәклеген күрсәтеп, әтиегез янда, әйдәгез аңа шалтыратып алабыз, яисә әтисе турындагы исенә төшереп торса, балада да әти миңа игътибар итми дигән үпкә сакланмаячак. Бала белән өйдә утыра икән, әтинең бит инде аның киемнәре дә бар, әтинең тагын үзенең әйберләре дә бар, бәлки искә төшереп торырга кирәктер. Әтиең эштә, әйдә әтиеңнең күлмәген утыклап алыйк, алып килеп бирәле. Әтиеңнең менә нәрсәсендә бурса, алып куяле, аяк киемен әйдә чистартыйк, әйдә әтиеңнең алып куйык аяк киемнәрен. Миңа калса, баланы төрле яклап әтисенә якынайтырга була. Ерагайтырга гына кирәкми. Бу очракта ир кешесен кайта, әлбәттә, балалар йоклаган була. Атнага 1-2 анда бит безнең ял көннәре бар. Ял көннәрендә бәлки хатын-кызга кибетләргә чыгып, әтисен бала белән калдырырга кирәктер, балалар белән. Анда аларны да кулланырга мөмкин, әтине бала белән калдырып, бәлки алар бала белән бер аркая барып килерләр, әти үзе генә балалар белән. Бу очракны да карарга кирәк. Әтиегез эштә, әтиегез менә сезне күрә дә алмый инде, андый сүзләр белән балаларда әтисенә карата каршы фикер уятабыз. Аның һәр вакыты юк инде, миңа гына икән инде бу, бар бит инде без хатын-кыз яратабыз, шулай әйтергә. Бәлки бу сүзләрне кичектереп торырга кирәктер. Алда ук әйтәбез бит инде, гел үзебез үк телибез ир кешенең табышчы булуын. Гаиләне тәэмин итүче, эшләмичә гаиләне тәэмин итеп булмый. Бәлки шуны аңлатырга кирәктер балаларга. Менә әтиегез алып кайтты дип, алып кайтмаган очракта да сок я булмасанда дия берәр нәрсә алып куясың да кибеттән, икенче көнне әтисе я йоклаган буладыр, арып кайта бит инде ул барыбер. Менә әтиегез алып кайтты әле, менә әтиегез сезгә бирде әле дип, бакчага, мәктәпкә киткәндә бәлки иртәнге ашка шуны бирергә мөмкиндер. Я берәр уенчык, әтиегез алып кайтты дип. Ир кешенең кич белән кайтканда вакыты булмый кибеткә кергә. Я булган була, я нәрсә була бит инде. Бу очракта да хатын-кыздан тора күп нәрсә. Шыпырт кына яшереп куярга берәр нәрсә кирәк. Беләм мин андый гаиләләрне. Аларга мин кул чабам. Молодцы, хатын-кыздан тора бөтен нәрсә.
Ул инде бу очракта тиз генә алып куя да, алып бирә дә, әтисе бирә. Бу бит инде ир кешене ничектер хуплау, анаңа ярдәм итү. Миңа калса, бик шәп нәрсәләр менә булар. Әгәр дә син эшлисең, һәм гаиләңне күрмисең бердә, һәм синең гаиләңә һаман менә монда кирәк туктарга, отпуск алырга, каядыр китәргә, хатын белән утырып матур гына сөйләшергә. И урысча әйткәндә расставить приоритеты. Кеше эшли, наверное, яшәр өчен, ә не яшәми эшләр өчен. Теге ашау кебек инде. Мин ашыйм яшәр өчен, яшәмим ашар өчен. Да? Вот приоритет, что важнее? Ага. Первый этап жизни, да, вакыт алу, да, гаиләгә вакыт җитмәү. Яшь вакытта беразна кирәктер инде ул. Но ул вакытта, наверное, гаилә сөйләшә үзара. Так вот. Хәзер вот такой пик времени миңа кирәк эштә булырга, да? Он некоторое время продлится. Потому что любой эшне җибәргән вакытта, аны бик яхшы бизнесменнар аңлый инде бу сүзне, да? Күтәрелгән вакытта кирәк, бирелергә инде эшкә, бик каты. Хәтта сез беләсез инде, менә бу проектны сез оештырганда, нәрсә, төннәр җыкламадыгыз, има, ул даже бит инде не из-за того, что нәрсәдер эшләргә кирәк, язырга кирәк, кеше белән сөйләшергә кирәк. Сез төннә ятып торасыз, һәм уйлап торасыз, шулаймы? Җыклап булмыйдыр, башка фикер керәдер, има, уй керәдер. Ага. Бу мәсьәләгә әлбәттә менә бу вакытта, вот на начальных этапах, әлбәттә син анда биреләсең эшкә. Но в дальнейшем, мне кажется, все-таки нужно ставить приоритеты. Нәрсә безгә важнее бу дөньяда? Эшме, гаиләме? Бу мәсьәләгә Пәйгамбәрбез, наверное, яхшы сүзен әйтте, алейхиссалату вассалам. Ул әйткән, һәрбер кешенең, һәрбер әйбернең үзенең хакы бар. Аллаһ Тәгаләнең сиңа хакы бар. Синең вакытыңа димәк, имма. Синең хатыныңның сиңа хакы бар. Синең балаңның сиңа хакы бар. Синең эшеңнең сиңа карата хакы бар бәлки. Да? Һәрбер кешенең, синең янында яраткан кешенең һәм син кем өстеннән җаваплы икән, аның сиңа карата хакы бар. Һәм син шул хакны бирергә тиешсең. Аллаһ Тәгаләгә хакын без бирәбез гыйбадәт эшендә. Гыйбадәтне үтәмәсәк, димәк, без хакны түләмәдек. Хакны бирмәдек. Аллаһ Тәгаләнең хакын үтәмәдек. Дөресрәк әйтәм. Хатынга үзебезнең внимание бирмәдек икән, аның белән аралашмадык икән, һәм җинси мөнәсәбәтләребезне, гаилә мөнәсәбәтләребезне кырмадык икән, димәк, без ул хакны үтәмәдек. Акыллы хатын-кыз иренә бер кайчан да ул эштән кит дип әйтмәячәк. Акыллы хатын-кыз моны эшләми. Ирнең иде бала белән булганга карап, нәрсә дә булса үзгәрәме? Аннары соңлай әйтәчәк, хатын-кыз тагын бер сәбәп табачак. Эштән киткәч, син акчаны әз эшлисең, тегендә әйбәтрәк иде ди. Шуның өчен акыллы хатын-кыз андый сүзләрне әйтмәячәк. Һәр вакыт ярдәм итеп торырга тиеш. Ярдәм генә дә түгел ул. Аны ярдәм дип әйтеп булмый. Менә куәтләп торырга тиешме, күтәрергә тиеш дим мин, аның авторитетын күтәреп торырга тиеш гаиләдә. Менә әтиегез акча эшләде, әтиегез эшли, без шул акчага яшибез. Менә шул акчага син шуны алдың, без сиңа шуны алып бирдек. Ул бит инде әтиең алып биргән кебек. Әти алып биргән кебек бит инде. Һәм инде әти сүзе истин булырга тиеш һәр вакытта да. Әтиегез әйтте, без үскәндә шулай иде. Дөрестән дә без әтине күрмәдек тә, ул эштә. Мәрхүм инде ул. Әни безне гел әтиегез әйтте. Менә әтиегез шулай эшләргә кушты. Әтиегездән сорарбыз. Әтине һәр вакыт үзең янында тотырга була. Теге гәүдәсе белән синең янында булмаса да, син аны тыйырга тиеш. Әти безнең белән
Ул гел безгә ярдәм итеп тора, без аннан башка күз алдына китерә алмыйбыз гаиләне дип. Тулы гаилә булып торырга тиеш. Әти кайда гына булса да. Аллаһ Тәала нәрсә әйтте безгә? Әгәр дә сез хата эшләмәгән булсагыз, ишкән бармы андый сүзне? Мин сезне битерер идем. Һәм шундый кавым китерер идем ди. Кем башта хата эшли, аннан соң тәүбә кыла. Аллаһ Тәала безгә тәртип әйтә. Сез фәрештә түгел. Смиритесь. Тапшыруыбыз азагында әтиләребезгә иң беренче чиратта рәхмәт әйтик әле. Чөнки алар барыбер гаилә өчен, балалары өчен тырыша. Ләкин хөрмәтле әтиләребез, дөнья артыннан куып, бала тәрбиясе турында да онытмыйк. Бүген сезнең белән бәрәкәтле гаилә тапшыруы һәм мин Гөлшат Мингазизова булдым. Киләсе очрашуларга кадәр Хозур ТВ телеканалында калыгыз.